Татар әдәбияты зур югалту кичерә. Күренекле шагыйрь, публицист, Татарстанның атказанган сәнгать шәкелесе Әхмәт Рәшитов катавырудан соң 84-нче яшендә вафат булды. Мәрхүм белән хушлашу Фатих Әмирхан урамы 45-нче йорт адресы буенча бүген сәгать 10-да була. Ул 60-нчы елларда Казан телевидение студиясендә балалар өчен тапшырулар бүлеге мөхәррире, соңрак Лениногорский шәһәре телевидениесендә 68-74 елларда Татарстан радиосында әдәби-драматик тапшырулар мөхәррире булып эшләде. Социалистик Татарстан газетасында хәбәрче, Россия китап сөючеләр җәмгыятенең Татарстан бүлекчәсендә инспектор-методист, Татарстан язучылар берлегенең Габдулла Тукай исемендәге клубы директоры вазифаларын башкарды. 80-нче еллар ахыры 90-нчы еллар башында Татарстан радиосының нәфис тапшырулар баш мөхәррире булды. Берничә шигырьләр, поэмалар, популяр җырлар авторы. Әхмәт Рәшитов үз васыяты буенча туган ягында, Буа районының Яңа Чәчкап авылында җирләнәчәк.